Дөнья күләм мәшһүр балет артисты, балетмейстер Рудольф Нуриев 1938 елның 17 мартында Иркутск шәһәрендә дөньяга килә. Әтисе Хамид Уфа, әнисе Фәридә Казан губернасыннан. Ул үзе без мөселманнар, мин рус түгеллегемнең, бәлки татар булуымның үзем өчен нәрсә икәнен төгәл генә билгели алмыйм. Әмма үземдә бу аерманы сизәм. Бездәге татар каны ничектер тизрәк ага һәм һәр вакыт кайнап чыгарга гына тора дип яза. Рудольф Нуриев балет биючесе карьерасын Уфа шәһәрендәге балалар хореография коллективларында Анна Удальцова һәм Елена Байтович кебек педагоглар кул астында шөгыльләнүдән башлый. 1955 елда инде яше чыккан саналса да, ул Ленинград хореография училищесына педагог Александр Иванович Пушкин классына кабул ителә. Ул бер ара педагогның фатирында яшәп укый. 1958 елда училищены тамамлаганнан соң Сергей Миронович Киров исемендәге опера һәм балет театрына эшкә алына. Дебютант чорында ук Рудольф Нуриев үзенчәлекле бию манерасы, яңаша башкару техникасы белән шаккаттыра. Лауренция балетындагы Фрондоса партиясе аңа җиңүче алтыны бүләк итә. 1959 елда Вена шәһәрендә үткәрелгән 7-нче Бөтен дөнья яшьләр һәм студентлар фестивалендә катнашканы өчен ул алтын медаль белән бүләкләнә. Һәм менә 1961 ел. Киров театрының Париждагы гастрольләреннән соң Рудольф Нуриев шунда калырга карар итә һәм сәяси сыену урыны сорый. 1962 елда ватанга хыянәт итүче буларак үзеннән башка үткәрелгән суд карары белән ул 7 елга ирегеннән мәхрүм ителә. Нуриевның читтәге беренче чыгышлары Парижның Елисей кырлары театры сәхнәсендә була. Ул Маркиз де Куевас труппасы белән йокыга талган гүзәл балетындагы Зәңгәр кош партиясын башкара. 1962-63 елларда читтән чакыртылган солист буларак Бөек Британияның Король балетында бии. Төп партнеры атаклы балерина Марго Фонтейн белән алар кабатланмас дуэт тудыра. Марго Фонтейн партнерының сәхнә карьерасын үстерүгә зур булышлык күрсәтә. 1964 елда Нуриев Вена операсында Аккош күле балетын куя. Фонтейн белән бергә үзе дә төп партияны башкара. Спектакль ахырында тамашачылар аларны озакка сузылган алкышларга күмәләр. Пәрдә 80 тапкыр күтәрелә. Бу хәзергәчә театр рекорды санала. Рудольф Нуриев дөньяның күпләгән сәхнәләрендә бии, гаять тыгыз график белән эшли. Еш кына елына 200 спектакльдә чыгыш ясый. 1975 елдагы чыгышлары саны 300-гә тула. Ул чит илләрдә куелган балет һәм хореография композицияләрендә 120-дән артык партия башкара. Бию техникасының иң югары дәрәҗәсенә ирешә. Романтик пландагы бийек биюче исеменә лаек була. Ул балетта ират партияләрен башкару осталыгы үсешенә зур өлеш кертә. Аны элек ирешелмәгән югарлыкка күтәрә. 1970-83 елларда Рудольф Нуриев төрле илләрнең балет труппаларында бер үк вакытта солист та, балетны сәхнәгә куючы да була. 1983-89 елларда Париж театрының балет труппасында сәнгать җитәкчесе, Гранд Опера театрының балетмейстеры һәм биючесе. 1992 елда ул биюче карьерасына нокта куя. Дирижер буларак ачыла. Венаның резиденц оркестры белән дирижерлык итә. Афина, Нью-Йорк шәһәрләре сәхнәләрендә Гайден, Моцарт, Бетховен, Прокофьев, Стравинский, Чайковский һәм башка композиторлар әсәрләреннән төзелгән репертуар белән чыгыш ясый. 1992 елның язында Татар опера һәм балет театры чакыруы белән Казанга кайтып, Ромео һәм Джульетта, Щелкунчик балетларына дирижерлык итә. 29 фильмда төшә. Алар арасында Ромео һәм Джульетта, Егет һәм үлем, Дон Кихот һәм башка балетлар бар. Рудольф Нуриев 1993 елның 6 гыйнварында Парижда вафат була. Сен-Женевьев-де-Буа рус зиратында җирләнә. Кабре төсле ташлардан мозаика итеп эшләнгән чуар шәрык киләме белән ябыла. Рудольф Нуриев Франциянең шәрәфле легион ордены, сәнгать һәм әдәбият өлкәсендәге командор ордены кавалеры, Австрияның мактаулы гражданы.
1987 елдан башлап Казанда ел сайын Рудольф Нуриев исемендәге балет фестивале үткәрелә. 1993 елдан Нуриев истәлегенә Уфа шәһәрендә дә балет фестивальләре оештырыла. Башкорт хореография училищесына аның исеме бирелә. 2017 елда Зур театр сәхнәсендә Нуриев балет спектакле куела. 2018 елда Казанда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бакчасында Рудольф Нуриевка һәйкәл ачыла. Бу Россиядә атаклы биючегә куелган беренче һәйкәл.